Хаумағыз. Башқұртстан юлдаш телевидениеында юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сығарылышта. Башқұртстан менен Силәбе өлкәһе сегендә машинала водитель тереләй яна. Үфілі автобус һыу һиптергес машинаһына бәрелә. Зыян күрүселәр бар. Audi автомобилендә йөрөүсе 20 яшьлек кыз 10 тәүлек рәшәткә артына ултырасак. Ошо һәм башкалар турында хәзер үк карай алаһыгыз. Башкортстанда бер ир газель руль артында һәлак була. Республика дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматлары буенча юл фаҗигъәһе 3 август көнне Салаватта була. Якынча мәгълүматлар буенча ошонда яшәүче 56 яшьлек ир индустриальный урамынан газель йөк машинаһында китеп барганда кюветка төшеп китә. Авария һөҗүмтәһендә водитель вакыйга урынында ян бирә. Билдәле юл фаҗигъәһендә водитель күренгән ярәхәттәр алмай. Йөрәк тамыр авырулары сәбәпле вафат булуы дигән версия карала. Тикшерү эшләре алып барыла. Тагы бер үлемисле юл фаҗигъәһе үткән дүшәмбелә Өфөлә теркәлә. Якынча мәгълүматлар буенча Зур Чукотская урамында бер-беренә каршы юнәлештә барган 55 яшьлек водитель идаралыгындагы Mitsubishi Outlander һәм руль артында 51 яшьлек Өфөлә яшәүче ир булган Renault Logan бәрелешәләр. Авария һөҗүмтәһендә Renault водителе вакыйга урынында һәлак була. Уның пассажиры булган 43 яшьлек катын ярәхәттәр менән дәваханага озатыла. Mitsubishi водителе һәм уның 27 яшьтәге пассажиры тән ярәхәттәре алалар. Авария сәбәпләре ачыклана. Үткән Ямала Силәбе өлкәһе менән Башкортстан сегендә куркыныч авария теркәлә. Якынча мәгълүматлар буенча Honda кроссоверы менән Volvo йөк машинаһы бәрелешәләр. Бәрелеүдән 2 машинала кюветка төшеп китеп яна башлайдар. Еңел автомобиль водителе тереләй салонында янып үлә. Фаҗига урыныннан шулай ук фура водителе күп бешү үзләре менән дәваханага озатыла. Әлегә тикшерелмәгән мәгълүмат буенча был юл фаҗигаһы Volvo авыр йөк машинаһының юлда хәрәкәт итүдән каршы ягына килеп сыгуы сәбәпле була. Башкортстанда үз бәлиғ булмаган мотоциклистлар туктап торган тракторды көтәләр. Был хәл төнен Миякә районында Колтай-Каран авылының Матросов урамында була. Республика дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматлары буенча ошонда яшәүче 17 яшьлек егет Иш Планета мотоциклында юлдың уң ситендә торган Тияу тракторына бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә водитель һәм уның 2 пассажиры, 17 яшьлек кыз һәм 15 яшьлек егет тән ярәхәтләре алалар. Билдәле мотоцикл тиешле рәвештә теркәлмәгән. Шулай ук яшьләр караңгы вакытта фараһыз һәм мотошлемһыз хәрәкәт иткәннәр. Унан тыш водительдең мотоцикл менән идара итү праволары булмаганы ачыклана. Водительдең канын химик-токсикологик тикшерү авария вакытында уның айнык булу-булмавын ачыклаячак. Зыян күрүчеләре булган тагы бер юл фаҗигъәһе якшәмбе көнне Авдон-Подымалово трассаһының 11 километрында була. Якынча мәгълүматлар буенча Nissan X-Trail руль артындагы водитель Миловский парк ягына һул якка борылыр өчен туктаганда уга артыннан килгән авыр йөк машинаһы килеп бәрелә. Бәрелү күсә внедорожникты хәрәкәт итүдән каршы ягына ташлай. Унда уга УАЗ профи бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә 4 кеше зыян күрә. Улар барыһы ла кала дәваханасына yetkерелә. Өфөлә автобус багананы йыгала агаска төкелә. Юл фаҗигъәһе үткән дүшәмбелә Кольцевая урамында теркәлә. Башкаланың дәүләт автоинспекцияһы идарәһе мәгълүматлары буенча Шишмә районында яшәүче 38 яшьлек ир Нифаз автобусы руль артында 51 маршрут буенча юлланганда тәүдә электр баганаһына, унан агаска бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә багана имрелә. Автобустың 4 кешеһе зыян күрә. Водительдең үзе әйтүенчә, уны бәрдереп үткәннәр. Әмма республиканың баш дәүләт автоинспекторы Динар Гыйльметдинов фикеренчә, водитель үзе юлда игътибарсыз хәрәкәт иткән. Пассажир автобусы катнашлыгындагы тагы бер зур авария 3 август иртәһендә Өфөнең Октябрь проспектында теркәлә. Дан бульвары тукталышы янында Нифаз автобусы коммуналь хезмәттән КАМАЗ машинаһына бәрелә. Шаһитлар әйтүенчә, вакыйга урынына ашыгыс ярдәм хезмәтенең берничә машинаһы килә. Авария урынында юл полиция хезмәткәрләре эшләй, фаҗиганың сәбәпләрен ачыклайдар. Башкортстан Республика юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы пресса хезмәтендә әйтүләренчә, аварияла автобустың бер пассажиры зыян күрә. Агыйдел күперендәге үлемисле аварияла гаепле булусы суд алдында җавап бирәсәк. Өфө прокуратураһы гаепләү һөҗүмтәләрен Киров район судына тапшырган. Итегезгә төшерәбез. Быел 25 июньдә Агыйдел аша басмала бер юлы 3 машина катнашлыгында авария була. Соболь водителе басманың реверсив хәрәкәт итү буенда хәрәкәт итүдә тыюсы сигналга юлын дәвам итә һәм каршы килгән Kia машинаһына бәрелә. Азак микроавтобусты күрше юлдаш буйга ташлай. Унда ул Deo Nexia менән бәрелә. Kia автомобиленең водителе авария һөҗүмтәһендә алынган тән ярәхәтләреннән дәваханала ян бирә. Хуңрак ачыклануынча, Газель водителе шулай ук өстәлмә кагыйдә бозуда гаепләнә.
Ул үҙаллы Toyota двигателен һәм автомат коробканың трансмиссияны куйганда, уны юл хәрәкәте хәвефлеге дәүләт идаралыгына тиешле рәвештә теркәмәгән. Хәзер 33 яшьлек иргә 2 елга тиклем иркеннән мәхрүм ителү язаһы янай. Өфөлә 3 авария булдырган Audi машинаһында йөрүче 20 яшьлек кызга 10 тәүлеккә арест бирелде. Бундай карарды суд чыгарды. Бунан тыш кызның водитель праволары булмаганы һәм автомобиль менән исерек килеш идара итүе билдәле. Исегезгә төшерәбез, авария үткән шишәмбе Өфөнең Зорги урамында була. Таңгы сәгать 6 тирәһендә Өфө каласы буенча юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы юл полкы хезмәте полкына урында яшәүсеннән хәбәр килә. Уның әйтүенчә, Өфөнең күңел асу йортларының береһе янында Audi A4 автомобиле водителе исерек килеш руль артында ултыра. Төнгө клуб эргәһендә торган автомобиль өстендә кызларның бейегәне шаһитларның игътибарын ялеп итә. Уңгылары бындай хәлдә полициягә шылтыратып җиткерәләр. Урынга юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы хезмәткәрләре килеп җиткәндә, әлеге автомобиль транспорт агымында хәрәкәт итә башлаган иде. Уны туктатырга дигән карар кабул ителә. Инспекторлар йылмылдак маячоклар кабызып, махсус тавыш сигналлары кулланып, кагыйдә бозучы водительне эзәрлекләй башлайлар. Бастыру вакытында Audi A4 автомобиле СССРның 50 еллыгы урамынан Зорги урамына борылганда, автомобильде йөртү һәләтен югалтып, каршы килгән 14нче модель ВАЗ автомобиленә бәрелә. Бәрелү көсе ВАЗды Ford Fusion автомобиленә ташлай. Бәхеткә каршы аварияла зыян күрүчеләр булманы. Audi водителе тотыла, ул 97 елда туган кыз булып чыга. Алкотестер корылмаһына кыз тын сыгаруның литр һаваһына 0,830 мг алкоголь өрә. Унан тыш водительнең автомобиль менән хәрәкәт итәргә рөхсәт итүче праволары булмавы ачыклана. Автомобиль тиешле рәвештә теркәлмәгән, мотлак булган страховка полисы ла булмаган. Тукталырга кушууда ханга хукмаган һәм хәвефсезлек каештарын кулланмаган өчен кыз яваплылыкка тарттырыла. Уга дөйем 12 протокол языла. Авариянан һуң водитель автомобильдән сыккыһы килмәнеме, әллә сыга алманымы, полиция автомобиленә эләккәч тә ул нимә булганын һаман аңламай ине шикелле. Берничә сәгатьтән һуң Мировой суд йортында яшь йөрүченең таңда булган күтәренке кәефе бетә башланы. Битен камеранан яшереп һөйләшергә теләге булманы. Тик водитель праволарынан мәхрүм итеп булмай, чөнки уның праволары әле лә юк. Шулай да был уны автомобиль алудан туктатмаган һәм уның менән кәм тигәндә берничә ай кала урамнарында йөрергә камасауламас ине. Һөҗүмтәлә праволары булмавы һәм автомобиль менән исерек килеш идара итүе өчен суд кызга 10 тәүлеккә арест астында булу карарын чыгара. Өфөлә республиканың баш дәүләт автоинспекторы Динар Гыйлметдинов 2019 елның тәүге яртыһына һыгымталар чыгарды. Статистика әлбиттә куандырырлык түгел. Һәлак булучылар һаны буенча без Рәсәй кимәлендә 3нче урында һәм Волга буе округы буенча 1нче урындабыз. Иң хәвефле дип Туймазы районы исәпләнә. Шулай ук Кызыл зонага Баймак һәм Әбиәл районнары инә. Пресс-конференцияның төп темалары юлларда йөрүчеләр, камералар, юл билдәләре һәм автобустар булды. Шулай муниципалитеттар менән бердәмлектә юл билдәләре куела. Улар дефицит хәлдә. Ел азагына тиклем Башкортстанда тагыла 200 тирәһе яңа видео теркәү камералары куеласак. Улар юлларның иң хәвефле урындарында булдырыласак. Берничә камералар трассаның шул участкаһында күзәтелгән хәрәкәт итүнең уртаса тизлеген теркәр өчен кулайланасак. Бунан тыш яңа уку елы башлану менән краш-курс программаһы эшләй башлаячак. Ул студентларга правовой нигилизмның юлларда үлемесле һөҗүмтәләргә алып баруын тормыштан күрһәтергә ярдәм итәчәк. Шулай ук Динар Заһитуллов фикеренчә, бик күп авариялар водительнең юлда игътибарһыз булуы менән бәйле. Был автоһәвәскәрләргә генә кагылмай, шулай ук профессионалларга ла. ОСАГО полисы юл фаҗигаһендә һез гаепле булу очракта һезне яклай. Страховкалау компания һезнең урынга зыян күрүчегә сыгымнарны үзе түләй. Әмма полис хакы гел генә үсә бара. Шуга водительләрдә бындай күренеш нимәнең гыйбарәт дигән һорау борсый. Был һорауга ОСАГО 24 вәкиленнән җавап алып карайык. Цена страхового полиса определяется множеством факторов. От того, был ли автовладелец виновником ДТП, какой у него стаж, возраст, сколько лошадиных сил в автомобиле и место его регистрации по прописке. ОСАГО-24 рекомендует: хотите, чтобы ваш полис ОСАГО был самым дешевым? Для этого нужно каждый год страховаться и не попадать в ДТП. Рәсәйдә яшәүчеләр 13%-ка яшырак юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт идаралыгы дәүләт хезмәтләндерүе менән интернет аша куллана башланалар. Елның тәүге яртыһында гына 7,5 миллион якын мөрәҗәгать каралган. Әле бердән порталда 26 төрле дәүләт хезмәтләндерүе булдырылган. Икәүһе дәүләт автоинспекциясына карай. Бында транспортта теркәү, имтиханга язылу, водитель танытмаларын алу инә. Бунан тыш автоһәвәскәрләр үз исеменә теркәлгән штрафтарны шулай ук порталда карай алалар. Госавтоинспекция Республики Башкортостан напоминает вам, что наиболее удобным способом получения указанных государственных услуг является обращение через единый портал государственных услуг. При обращении через данный портал вы получаете несколько преимуществ. Первое.
Вы имеете возможность ознакомиться с порядком получения государственной услуги, не выходя из дома. Второе. Также не выходя из дома, вы можете подать заявление о получении государственной услуги, при этом выбрать для вас удобное время и дату посещения. Третье. Вы можете с использованием портала государственных услуг оплатить госпошлину с 30% скидкой. Күн һайын юлдарда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шуларның күбеһе видеотеркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республика юлдарындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларны тупланык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Юл сатына килеп сыккас инде, туктама. ВАЗ классикаһының был водителенә социаль селтәрҙәр менән кулланыусылар тап ошондай кәңәш бирәләр. Ысынлап та тиҙерәк булырга ине, яисә бөтөнләй ундай хәүефле маневрдан баш тартырга. Тагы ла бер әйләнеү һәм янә юл фажигаһы. Ашыкма, өлгөрөрһең әле. Дәүләт автоинспекторлар каршыһына. Башкортостанда бер ихатала йөрөтү бәйнәне сынган автомобиль бернисә машинаны төкөй. Билдәһеҙ сәбәптәр менән транспорт үҙенән-үҙе водительһеҙ хәрәкәт итә башлай. Был хәлдә Стәрлетамакта Төҙөүселәр урамының 28-нче йорт ихатаһында видеоға төшөргәндәр. Хатындар автомобильде туктатмакчы инеләр. Хатта берәү кулындагы балаһын төшөрөп ебәреп үҙе йығыла. Әммә бернисә секунд эсендә булган хәл шулай да уңышка ярашмай. Водительһеҙ автомобиль 3 машинаны төкөп үткәс, күп катлы йорттың тупһаһына барылып туҡтай. Социаль селтәрҙәр менән кулланыусылар баш вата. Ниндәй сәбәп менән был хәл килеп сыҡҡан икән тип. Ҡайһы берҙәр ҡапыл эшләп киткән автоподзавод ғәйепле тип һанайҙар. Икенселәре автомобиль салонында бәлки бала булғандыр, тап ул машинаны ҡыҙҙырған да инде тип уйлайҙар. Башавтотрейд на крыше Аркады. Выкуп авто, трейд-ин, кредитование и страховка на месте. От нас сложно уйти пешком. Мы продаем проверенные временем авто. Звоните 8 937 343 41 82. Ищешь запчасти тебе в автосилу, и выбор большой, и по карману не било. Фото на сайте, 7 магазинов, автосила Уфа. Тыкай в мобилу. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. ОСАГО-24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Туры по всей России и миру. Турагентство «Отдых и лечение». Город Уфа. Улица 50 лет октября, дом 16. Телефон 273 44 10. Наружка и коврики всего 200 рублей. Питстоп Уфа. Кирова 128/1. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная 2/2. Телефон 293 46 06. Үзегеҙҙең видео яҙмаларығыҙҙы бәйләнеш сәселтәрендәге беҙҙең төркөмгә йә булма 8927-350-63-94 WhatsApp һандарына ебәрегеҙ. Һеҙ юл патруле Өфө программаһын ҡаранығыҙ. Юлдарығыҙ уңышлы булһын. Һау булығыҙ.